Hörmetli tuganдар, bizning marafonыбыздың бүгін темаһы ул пәйгамбәрләр һәм рәсүлләр. Бұл теманы ни өчен һайларга булдык? Чөнки пәйгамбәрләр, улар кешеләр араһыннан һайланган кешеләр һәм дә улар безгә Аллаһтың туры юлын күрсәтүчеләр, безне Яннәткә алып баручылар һәм дә яһәнәм утыннан коткаручылар. Шуңа күрә бұл теманы без яхшы белергә тиешбез һәм аңларга тиешбез. Ниндәй генә дәврдә яшәмәһен, һәрбер халыкка Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә пәйгамбәрләр, рәсүлләр ебәргән һәм дә улар ошо кавымнарны, халыктарны туры юлга сакырган һәм дә иң беренче улар сакырган һүзләр һәм иң сакырган тәгълимат ул ла илаһа илляллаһ. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы берәү дә юк. Ягъни ниндәй генә пәйгамбәр кимәһен, Адәм галәйһиссәламдан алып, Нух, Сулейман, Якуб, Юнус, Юсуф, Иса галәйһиссәлам, Муса галәйһиссәлам һәм пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям иң беренче улар кешеләрне эсмәгез, тартмагыз, урламагыз, ундай гунахтарга тур, иң беренче бер Аллаһка гыйбадәт кылыгыз, уны таныгыз ди, һуңнан кеше Аллаһ динен кабул иткәс, икенче зур гунахтарда тыя башлагандар һәм аңлата башлагандар. Шуңа күрә, хөрмәтле тугандар һәм дуслар, әйдәгез ошо изге Рамазан аенда форсат буларак без пәйгамбәрләр тормышын өйрәнәйек, уларның вакыйгаларын, улар ни өчен телгә алынган Коранда һәм дә иң яраткан пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям турында ла күбрәк белем алайык. Һәм дә өйгәш буларак безнең пәйгамбәрләр турында күбрәк искә алырга һәм дә уларның вакыйгаһын, уларның тормышын өйрәнергә, улар турында без өйрәнһәк һәм тормышын карасак, безнең хәзерге вакыттагы вакыйгаларга, үзебезнең һынауларга караштарыбыз үзгәрәсәк һәм дә күңелләребез тыныч булачак. Ассаламу алейкум.